Қазанның 8-ші сырхау қанәсі мұнда гриптан прививканы август ақырынан берілі осылар. Сентябрда күніне 250 кіші қабыл етселер, бүгін 25-ке қолған. Шилер, кәсәлләрнің саны арта бара. Иң мүхим вируслы пневмониялар саны арта бара. Шуңа күрә грипка қаршы менә мәсәләдә иң мөһиме вакцинациядан үтеше бүгенге көнгә. Вакциналарыбыз бар, вакциналарыбыз яхшы һәм безне шилдән саклый, инде мөһиме осложнениелардан. Грипка каршы прививканы декабрь башына кадәр ясатырга булам. Бүген аны республикада яшәүчеләрнең 40% гына кодаткан. Коллектив иммунитет формулашсын өчен ким дигәндә 60% кирәк. Балалар, әби-бабайлар күп килсә дә, студент һәм урта яшьтәгеләр сукмакны суыткан. Ел саен ясатам прививка сентябрьдә. Гел киләм обязательно. Бөтенесен агитирую своих друзей. Чирләмибез. Чирләсәк только әзрәк недомогание белән и все. Әйбәт нәрсе ул. Ну, иң күбе инде үзеннән суган ашырга. Хәзер витаминнар кирәк бит. Аннары моны әйтте бит кеше. Здоровый образ жизни. Соңгы атналарда Татарстанда грипп һәм ОРВИ йоқтыручылар саны кимесә дә табиплар тынычлана торган вакыт түгелде. Хәлне узган 1-2 атнасында балаларның каникулларда, ә аларның читтән торып эшләү дә җиңеләйтергә мөмкин диләр. Димәк, хәзер авыру ихтималы бермә-бер арта дигән сүз. Бүгенгә грипп һәм ОРВИ күрсәткечләре эпидемия шигеннән 29%-ка кимрәк. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда хәзер 17%-ка азрак авырылар. Әмма бу чирләрне күпләп йоктыру вакыты алда, ди табиблар. Хәзер нигездә риновирус белән ковид диагнозы куела. Инфекцияләрдән үзлегү нәтиҗәсе буларак пневмония очраклары арткан. Узган атнада ул 15%-ка күбрәк теркәлә. Гадәттә аңа 2 яшы тулмаган сабыйлар һәм 60 яшьтән өлкәнрәкләр бирешә. Он также идет параллельно с другими заболеваниями. Үпкә ялкынсыну очраклары сулыш юллары белән бәйле башка авырулар белән бергә арта. Бу сезонлы күренеш. Аннан саклану кагыйдәләре дә гади. Кеше күпләп җыела торган эш бүлмәләре тиешенчә чистартылган булырга тиеш. Кабинетларда вентиляция трубалары юк икән, яки аны җилләтеп булмаса, бу чирне йоктыру ихтималы арта. Хәзер йогышлы авыру белән чирләүчеләр өчен булган урыннар 75%-ка тулган. 3 кеше авыр хәлдә, әмма республикада быйылгы эпидемия сезоны тутырклы узар дип фаразлыйлар. Моның өчен халыкның аңлап эш итүе генә кирәк диләр. Нельзя глушить. Ауру билгеләре бар икән, аны парацетамол, температураны төшерә торган башка дарулар ишеп кенә дә аларга ярамый. Табиб белән киңәшләшмичә антибиотик куллану катгый тыйла. Яшьләр үзлегене җиңел кичерер, әмма берничә хроник ауру булган өлкәннәр дөрес дәваланмый икән, аларның сәламәтлегенә җитди зыян килергә мөмкин. Кышка кергән вакытта тышкан күселләрдән сакланырга киңәш итәләр. Быел безгәкне 262 кеше йоктырган. Бу узган елдан 3 тапкырга кимрәк. Әмма кышын кимрүчеләр уяламасын өчен дачаларны көздән үк чистартып калдырырга кирәк. Рузаль Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.